биатлона две команды на первом месте. Сәмрух бирә көч-куәтен, рух сәләтен. Бөеклеккә омтыл сәлкеш, бул рәхмәтле, кол һәм рух. Мин дә үземне Сәләтнең ветераны дип хис итәсем килә, чөнки Сәләт оешмасы үзенең беренче адымнарын ясаган вакытлар безнең күз алдыбызда, кем белми икән, без әле мин ул вакытта шушы Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары идем. Бу номинациядә җиңүче безнең фикер. Алкышлыйбыз! Йөзләрдә эмоцияләр, йөзләрдә шатлык, йөзләрдә елмаю. Премиянең җиңүчеләре Сәмрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр. Ел әйдаманы безнең Игорь Смирнов! 2011 елдан башланды Сәләт тормышы. 2011 елда мин башта бала булып ял иттем Сәләт Раушан авылында. Һәм 2014 елдан үземнең әйдаман карьерамны башлап җибәрдем. Башта шул ук Сәләт Раушаны аланы иде ул. Аннары инде аннан соң мине чакырдылар Сәләт Фәнсәр академиясе әйдаманы буларак. Тагы бер тапкыр мин кабатладым Сәләт Раушанда әйдаманлыгымны. Һәм менә бүгенге көндә шушындый финишка килеп җиттем. Ел әйдаманы номинациясе җиңүчесе. В данной номинации стал Салят Раушан. Без бу җиңүгә бик шатбыз. Һәм инде алга таба да сезне бик күп, бик күп нәрсә әйтәбез. Уңышлар телибез, әйе. Һәм инде әйдәгез алга таба Сәләтне яратыйк һәм Сәләткә бик әйтәсе килә җәләловага рәхмәт. Рәхмәт.